Бүген тулайым тапшыру зур ширкли авылына багышланачак. Үзенең матур юбилеен 60 яшь тулу көнен мөхтәрәм якташыбыз Мәрьям Сәбит кызы Айбулатова да каршылый икән. Аны әлеге гомер бәйрәме белән балалары Гөлсинә, Ренат, Әлфия, Усман, Айсә, Алисә, аныклары Әббәс, Ристәм, Лилия, Асия, Ислам һәм Хава кытлылар. Искиткеч җайлы, йомшак күңелле, ярдәм кирәк булганда җанын бүлеп бирергә әзер булган әниебезгә нинди генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Гомер агышын бер нәрсә дә туктата алмый. Ләкин кеше гомерен матур, әһәмиятле эшләре бәяли һәм гомерлеккә калдыра. Безнең әниебез, әбиебез үзенең чын ана, әби була ала белүе белән бик күпләрнең ихтирамын казанды. Гомер күзләренә кереп барсаң да әле, син һаман яшьләр кебек җитез, төгәл, бар эшкә дә өлгерәнкәй. Киленнәреңне үз кызларың кебек яратасың. Бик тә тәмле телле, олы йөрәкле газиз кешебез син. Оныкларыңны тәрбияләргә дә вакыт табасың. Син пешергән камыр ризыклары телне йотарлык, ашап туймаслык тәмле була. Без бүген бик бәхетле. Әниебезнең сәламәт булуы олы бәхет. Янәшә бездә кайгы-хәсрәтләр күрми, авыруларга бирешми узак еллар яшәсәң иде. Яраткан әниебез, әбиебез, ярый әле син бар бу дөньяда. Сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Март айларын шундый яратам мин, бүләк иткән ай ул әнине. Чын күңелдән сине котлыйм әни, кабул итеп ал син шигыремне. Туган көндә әйтәм теләгемне, үстергәнеңә рәхмәт җиткерәм. Безне аякка бастырган вакытта авыр булганлыгын мин беләм. Әтием Муса белән гаилә корып, 3 балага гомер биргәнсез. Без бәхетле булып үссен өчен көне-төне бергә эшләгәнсез. Гомер буе тирлек карадыгыз, хәлал итсез сатып йөрдегез. Арып кайтсагыз да юллардан авыр диеп бер дә әйтмәдегез. Әни бәгырем, син бит якын кешем, минем өчен янып көючем, нинди генә чагым булганда да ярдәм кулын миңа сузучым. Үзең генә гомер кичерсәң дә, әни җаным, син моңсуланма. Балаларың бик ярата сине. Шуны әни бер дә онытма. Сәламәт бул әни, озак яшә, гел елмаеп безне каршыла. Туган көнең котлы булсын әнием. Син бит безнең шундый матурла. Син бит минем фәрештәмле әни. Шанасың, һәр чак яклыйсың. Минем белән ни генә булса да балам диеп яннан атлыйсың. Рәхмәт әнием, олы рәхмәт сиңа. Туган көнең булсын мөбарәк. Син булганга безнең тормышыбыз шундый матур, шундый түгәрәк. Хөрмәтле Мәрьям Сәбитовна, ихластан баланыкларыгыз йыллаган матур теләкләргә кушылабыз һәм алар сайлаган җырны тыңларга чакырабыз. Гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матур
булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме